Hürmetli televizor караучылар, bu minutlarda biz Soba Dolqınları televiziyasında sizin təbriklәү xatlarından tüzülgən Jırlı Bulak deb isimlәнгән muzikal tapşırığımızna başlап җибәрәбез. Һәм мин кулыма беренче котлау хатын алам. Boylar sabasında yaşavşı qadirlidən qadirli ətiyimiz. Məxsumov Rasih Şahi Məxsum ulan İxlas көңелдән күркәм юбилeye 80 yaşı белән təbrik итәбез дип башлана әлеге котлау хаты. Qadirli ətiyimiz. Гомер юлын яқты үлгі итеп алырлык. Меңнәргә үрнәк булырлык ətiyimiz. Сине гомер бәйрәмең белән кайнар котлыйбыз. Безне аякка бастырып, улы юлга чыгарганчы әни белән сиңа күп сынаулар үтәргә туры килгән. Әниебез белән безне кадерләп үстереп, үз юлыбызга аяк басарга булышканың, яратып, сөеп, аталарча кайгыртканың, гаделлеккә өйрәткәнең өчен зур рәхмәт сиңа, әтей. Без тормышта үз юлыбызны таптык. Сезнең тырышлык белән матур, түгәрәк, мул тормышта яшибез. Кешене эшенә, куйган хезмәтенә карап бәялиләр диләр. Синең хезмәт юлың да җиңелләрдән булмаган. Үз үзеңне аямыйча, бар көчеңне, тырышлыгыңны куеп хезмәт иткән кеше син. Эш дәврендә үзеңне хезмәт сөючән, намуслы, тырыш, белгеч итеп таныттың. Хезмәттәшләрең сине ярдәмчел, тыйнак булганың өчен хөрмәт итә. Бүгенге көндә лаеклы ялда матур, тигез тормышта яшисең. Син, әтей, безнең өчен һәр чак улы җанлы, киң күңелле кеше, таянычыбыз, ышанычыбыз, киңәшчебез, җылы кояшыбыз, рух чишмәбез, яшәү үлгебез. Син тормыш авырлыкларын җиңә килгәнсең. Балаларыңа, туганнарыңа сабырлык, изгелек, шәфкатьлелек күрсәтеп яшисең. Яраткан сеңлеләрең өчен дә син үрнәк абый булып торасың. Һәр вакыт ягымлы, йомшак күңелле генә булып калмыйча, кирәк вакытта кырыс та, таләпчән дә була беләсең. Күршеләребез белән дус тату яшисез, кешелеклегең белән аерылып торасың. Барыбыз да зирәк акылыңа, акыллы булуыңа, барысы да яхшы булыр дип канатландыра белүеңә, тәвәккәллек, кайгыртучанлык, гадилек, әйткән сүздә тора белү. Тагын бик күп асыл сыйфатларыңа сыкланабыз. Әтей, ата-ана һәм туган кадерен белергә өйрәткәнең, туган нигезгә кайтканда кочак җәеп каршы алуың өчен бик зур рәхмәт сиңа. Безнең туган йортыбызның яме битсез. Сезнең ярату тулы карашыгызны күрер өчен җыелабыз. Матур итеп куанып каршы аласыз, борчылып озатасыз. Әтей, син балаларыбызга да ягымлы, дәү әтей. Өебез һәр вакыт ямлы, ризыклы булсын. Балаларыгызның, оныкларыгызның игелеген күреп, әни белән бер-берегезгә куаныч, терәк, ышаныч булып, озак гомер итегез. Алдагы көннәреңдә дә сау-сәламәт булып, безнең шатлыкларга сөенеп яшәргә язсын иде. Барысы өчен дә мең рәхмәтләр сиңа. Әтей, сиңа язгы кояш нурларыдай аяз көннәр, иртәләр, исәнлек, саулык, җан тынычлыгы, озын гомер, ак бәхетләр телибез. Картлык көннәрең бары тик шатлыкта гына үтсен. Гел шулай көләч, ягымлы бул, безне сөендереп, озак яшә. Сиңа рәхмәт сүзен әтиебез белдерәбез туган көнеңдә. Үстердегез безне кеше итеп. Олы рәхмәт барысы өчен дә. Рәхмәт, әтей, мең рәхмәт. Бар нәрсәгә булдың түземле, сәламәт бул, кайгы хәсрәт күрмә, Ходай ылыласын үзеңне. Ашлар тәмле, әни кулы белән, йортлар ямле, әтей тыны белән. Йортыбызның утын сүндермичә, яшәгезсез, кайгылар күрмичә. Сине яратып, хөрмәт итеп әниебез, балаларың Рамил, Расим, Ләйсән, киленнәрең Резидә, Сания, кияүең Ленар, оныкларың, кодагыйларың, туганнарың диеп нокта куела. Әлеге тәбрикләү сүзләренә Соба Долқыннары телевизиясының иҗат төркеме дә кушыла.
Кызларга кайттым мин әтиемнең өенә. Әтиемнең капкалары гел шулай ачыктырсын. Әле тагы узак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачыктырсын. Әле тагы узак еллар күршергә насыйп булсын. Сары бик матур төсләре, әтиәне хисләре, яшел төсле бизәкләре, тынычлык теләүләре. Әтиемнең капкалары гел шулай ачыктырсын. Әле тагы узак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачыктырсын. Әле тагы узак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиәне каршы ала матур капка төбендә. Күңелләребез сөенә алар исәнлегенә. Әтиемнең капкалары гел шулай ачыктырсын. Әле тагы узак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачыктырсын. Әле тагы узак еллар күршергә насыйп булсын. Әле тагы узак еллар күршергә насыйп булсын. Күршергә насыйп булсын. Хөрмәтле телевизор караучылар, Саба дулкыннары телевидениесында җырлы бүләк тапшыруын алга таба дәвам итеп, без зәңгәр экраннар каршына якынрак Шайнурова Ания Мөхәммәд кызын чакырабыз. Курсабаш авылында яшәүче әниебез Шайнурова Ания Мөхәммәд кызын 70 яшьлек юбилее белән котлыйбыз дип башлана тәбрикләү хаты. Әниебез гади, сабыр, киң күңелле, ылы җанлы, ярдәмчел, юмарт кеше. Безнең таянышыбыз, ышанышыбыз, киңәшчебез, җылы кояшыбыз, яшәү элегебез. Аның тормыш юлы күпләргә үрнәк. Бүгенге юбилей көнендә безнең котлау сүзләрен кабул итеп ал кадерлебез. Бәйрәмең котлы, мөбарәк, бәхетең һәр чак түгәрәк булсын. Кайгы хәсрәт күрмәй, һәр мизгелдән тәм табып, безнең җан җылыбызны тыеп яшәсәң иде. Ходай Тәгалә сине саулыгыңнан аермасын. Яхшы тәрбияң, хәер-фатихаң, төпле киңәшләрең өчен мең рәхмәт сиңа, әниебез. Кадерле әниебез, тынычлыкта яшә сәламәт булып, безнең туган йортыбызда шатлыклар торсын тулып. Тормыш юлың балкып торсын, нурлы булсын күңелең, сәламәтлек, шатлык, бәхет белән бер кайгысыз үтсен гомерең. Син булганга әни дөнья матур, бирешмә син кайгы, сагышка, киләчәгең тагы да матур булсын, һәм күмелсен бәхет, шатлыкка. Җан рәхәте бирсен сиңа Ходай, тән сихәте бирсен гомергә, насыйп булсын әле озак еллар бергә гомер итәргә. Кадерле әниебез, ихлас күңелдән юбилеең белән тәбриклибез. Син безнең өчен кояш, яшәргә дәрт өстәүче, улы җанлы изге кешебез. Әни, Ходай сиңа иң кадерлесе тән сәламәтлеге, күңел тынычлыгы,
иман байлыгы, хәвеф-хәтәрсез имин көннәр насыйп итсен. Үстергән балаларыңның игелеген күреп, оныклар сөеп, безне сөендереп, озак яшәвеңне телибез. Көннәрең шатлык белән үтсен. Балаларыңның хәсрәтен күрмә. Алар сиңа куанычлы хәбәрләр генә китерсеннәр, игелекле эшләр генә башкарсыннар. Күңелеңдәге җан җылысының нуры сүнмичә, сүрелмичә, без балаларыңа яшәеш чыганагы булып торуыңны, бүгенге матур тормышка куанып, безгә терәк һәм кирәк булып яшәвеңне телибез. Балалар игелеге, оныклар куанышы гына насыйп булсын сиңа. Әни диеп әйтер кешең булу нинди бәхет бит ул дөньяда. Шатлыкларың булса уртак була, кайгыларың булса югала. Уйлам әле, әни, картаям дип, шат, көләч бул, сүнмә, сүрелмә. Кадер хөрмәт күреп үтсен гомерең, урыннарың булсын гел түрдә. 70 яшь ул матур гомер, уйлама син картлыкны, исәнлекне күбрәк бирсен Ходай, калган гомерең үтсен шатлыкта. Рәхмәт сиңа мең рәхмәт, һәр чак булдың түземле, сәламәт бул, һич бер кайгы күрмә, Ходай олыласын үзеңне. Һәр вакытта көләч йөзле, шат күңелле булып кал. Без сине бик яратабыз, син безгә бик кирәк. Дөньяның саф һавасын сулап, ризыкларын татып, гүзәллеген күреп, балаларың, оныкларың белән бергә гомер кичерүеңне сине ифрат зур бәхетле итә. Иң изге теләкләр белән кызың Рәзилә, киявең Мәдәрис, барлык балаларың, оныкларың диеп нокта куела. Biz дә сезне ихлас йөрәктән тәбрик итәбез. Ходай сезгә озын гомер бүләк итсен. Жылы тошиқлауым көкірегіне қысып мені әне ұйқлата ашып қарим көзлерімді іштәгір езлерінен нелер елата болашағым кештен еді ләкин көптен ертен Yıkılardan eritügen Saat uyata Ciddilene varalım Balaşaklı sanılarım Seni güne tügel hazır Mine yılata Şeylerin nere Üzün kapmayı bizge bu ne Bir ürünlerine Biz tıngısız balalarga Öte sabır bula bere Düzülerinde Yırak olma şaklan Hani kışanlar Rahat şamatur şağı Bəxtli şağı Anlayım biləm tüzgənlərdə Qıyanlıqlar üzgənlərdə Hani qışağı bulmayken Durmuş qışağı
Nısavlarım Seni gene tügel hazır Mini Hürmetli televizor караучылар, Саба дулкыннары телевидениесенең бүгенге көнгә булган тапшырулары шуның белән ахырына якынлашты. Киләсе очрашуларга кадәр дип без сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз, үзегезне һәм якыннарыгызны яратыгыз, саклап яшәгез.